Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә адам баласына бик матур, бик яраклы һәм бик җайлы тормыш биргән. Шушы тормышны кай вакытта үзебез бозып, начарайтабыз. Чөнки Аллаһы Тәгалә сулар һавабызны биргән, ашар ризыгыбызны биргән, һәм дә бөтен кешегә җитәрлек итеп биргән алтын көмешен, җир асты байлыгын, нефтләрен дә, агачларын да, һәм шулай ук бүлеп биргән әлбәттә җирләрен дә. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә сөйләшеп китик әле без кризис дигән мәсьәлә турында. Чөнки бүгенге көндә кризис менә без әле генә санап киткән әйберләр белән бәйле. Шушы әйберләр кешегә җитми башлагач туа торган әйбер бу кризис. Кемгәдер җир җитми, кемгәдер урын җитми, кемгәдер байлык җитми, кемгәдер нәрсәдер һаман җитми. Һәм шуның аркасында ул аны күбрәк җыярга, күбрәк үзендә булдырырга тырыша. Һәм барлыкка килә менә шушы без әйткән кризис дигән нәрсә. Чөнки бер кеше кулына җыйса әгәр дә, яки бер дәүләт кулына җыелса бу әйберләр, димәк, калганнарга җитми дигән сүз. Ислам дөньясында экономика, икътисад малның таралып, әйләнеп йөрү принцибына нигезләнгән. Ягъни мал бер урында ятырга тиеш түгел. Ул синнән сиңа килгән икән, китеп, тагын кемгәдер күчергә, әйләнеп, тагын сиңа кайтырга һәм шулай ук менә бу әйләнештә катнашырга тиеш. Димәк, әгәр дә кешеләр шушы малны, ризыкны бер кулда җыеп тотсалар, сарандан салар, садака бирмәсәләр, закат бирмәсәләр, һәм дә ки эштә кулланмасалар бу әйберләрне, үз чиратында әлбәттә менә шушы кризис дигән, җитмәүчелек дигән әйбер килеп чыга. Әлбәттә без гади халык буларак бер нәрсә эшли алмыйбыз бу чиракта. Безнең сүзебез, я булмаса безнең тәэсиребез дөнья сәясәтенә, дөнья икътисадына кагылмый. Ләкин кай вакытта без үзебезнең дә тормышыбызны авырайтып җибәрәбез. Мөнәсәбәтебез белән, курку белән. Иң мөһиме кешенең күңелендә курку булмаска тиеш. Рухи кризис булмаска тиеш. Менә шуннан башларга кирәк һәрбер кешегә дә шәхсән. Ни өчен дигәндә, кешегә тормышта яшәр өчен күп әйбер кирәкми. Әгәр дә ул шушы булганына канәгать булып, әзрәк нәфесен чикли алса, аның акчасы да, ризыгы да бик күпкә җитәчәген күрәчәк. Шул ук вакытта менә бу дөньяга табыну сәясәтен дә, шушы дөньяга табынуны да бетерергә кирәк. Дөнья безгә бер вакытта да бәхет бирәм дип вәгъдә итмәде. Хәтта малың җыелса да, мәңге яшәсәң дә, әгәр дә бөтен җирне синең кулыңа китереп тоттырсалар да, барыбер бәхет килмәячәк. Менә шушы мөнәсәбәтебезне үзгәртү мөһим бу очракта. Элеккеге вакытларны искә төшереп, кешенең ике бәрәңгесе булса, шуның берсен бүлешеп, күршесенә биреп, әгәр дә кеше бер нәрсә сорап кирсә, шунда ярдәм итеп, күршегә тыз, шырпы кебек әйберләр артыннан кергән чакларыбызны искә төшерсәк, без үзебезнең бүгенге көндә ничек рәхәт яшәгәнебезне аңлаячакбыз. Кай вакытта менә шушы күңелгә ризалык, канәгатьлек җитеп бетми, мөхтәрәм кардәшләр. Акча җыюның, мал җыюның мәгънәсе юк икәнен безгә динебез бик күп, бик озак вакытлар сөйли. Һәммә кеше аңламый. Совет чорында без мал җыймадык диләр, әмма кешенең сберкассаларында 5-әр, 10-ар, 20-шәр, 50-шәр мең акчалары янды. Бу совет акчасы белән санаганда бу бик күп акча. Совет чорында яшәгән кешеләр беләләр мин хәзер нәрсә турында сөйләгәнемне. Бу мал җыю булмадымыни? Кеше бит аны үзенә рәхәтлеккә куллана да алмады. Янды да бетте. Менә бүгенге көндә дә бәлки кемнәрдер мал җыеп куйган булганнардыр. Доллар күтәрелде дә, безнең рублебез, сумыбыз төште дә, ул малның да хәзер кыйммәте юкка чыкты. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең моңа мөнәсәбәте нинди иде? Бер заман ул намаз укып утырган җиреннән фарызны укып, тиз генә өенә йөгереп кирип китә. Аның өе янда гына була. Шуннан соң бераздан чыга. Сахабилар сорыйлар: "И Расулаллаһ,
Нишләп син бик ашыгып кирип киттең? Әллә дошманнар безгә һөҗүм иттеме ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, минем ди түшәк астында калдырылган берничә динар акчам искә төште ди. Шуларны садака итеп таратырга ашыктым ди. Бәлки шунда калмасын өчен. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җыелып яткан мал өчен борчылган булган. Чөнки килер бер вакыт ул мал инде сиңа файда китермәс. Яки аның кыйммәте бетер, яки үзең үлеп китәрсең. Менә бүгенге көндә дә бик күп мал җыеп та, шуның кыйммәтен, рәхәтен күрмәгән кешеләр бар. Шушы хәлгә калмас өчен үзеңне дөрес итеп тотарга кирәк. Бу малны куллан. Куллан үзеңә рәхәтлеккә. Куллан туганнарың, якыннарыңа рәхәтлеккә. Әгәр дә инде рәхәт яшисең икән, кемгәдер ярдәм ит, садака итеп бир. Чөнки килер бер вакыт барбер ул малыңнан синең бер нәрсәдә калмаска мөмкин. Әгәр дә шулай ук тагын бер фикер бар, малыңны саклыйм дисең. Мәсәлән, Әбу Ханифа әйтә, иң яхшы эш ди, ул сәүдә ди. Ягъни сәүдә ул акчаны малга әйләндерү. Акчаның кыйммәте югылган очракта да кала синең мал кулыңда. Бу малны син алыштыра аласың, сата аласың, берәр нинди вакыт килеп җиткәндә, тагын акчаны саклау бер ысулы. Имам Шафиғи әйтә, иң яхшы эш ул җир белән шөгыльләнү, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнү ди. Менә бүгенге көндә авыл хуҗалыгы белән яшәгән кешеләр, алар ачтан үлмәячәкләр. Аларның хайваннары сөт, май булачак, кемнең җире бар, ипи, ыны булачак. Ягъни алар инде шәһәр җирлегендә ризык беткән очракта да, хәтта акчалары булган шәһәр кешесе дә ризык ала алмаган очракта да, ул кешеләр ачлыктан интекмәячәкләр. Менә бу кризиска карата дип әйтик, җавапны безгә Аллаһы Тәгалә инде биргән 1400 ел элек. Һәм әйтә, ризык өчен шулай ук борчылмагыз. Ризык өчен бугаз чәйнәмәгез. Ризык өчен илләр белән илләр сугышмагыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ничек итеп әйтә ул аны? Коръәни Кәримдә әйтә Аллаһ Тәгалә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма мин даббатин фил арди илля ала Аллаһи ризқуха. Җир йөзендә һәрбер хайванның да ризыгы Аллаһы Тәгаләдән ди. Ягъни һәрбер кешенең, һәрбер илнең, һәрбер кырмысканың да ризыгы Аллаһы Тәгаләдән. Әгәр дә ул аны бирәм дисә, ул аны бирә. Алам дисә, алачак, син бер нәрсә эшли алмыйсың. Шуңа күрә ризыкны бирүчегә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Дөрес итеп үзеңне тотарга кирәк, я Рабби, ризыксыз калдырма. Ә ризыксыз калдырмасын өчен нишләргә? Әлбәттә, Аллаһы Тәгаләнең әйткәннәрен тыңларга, аның кушканнары белән яшәргә. Килде бер вакыт, мөселманнар Аллаһның кушканы белән яши башладылар. Гумар ибн Габдул-Газиз вакытында мөселманнар тақва, динне тоттылар һәм садака бирергә кеше бетте. Урамга чыгып садака тарата башлаганда кешеләр бөтенесе миңа кирәк, мин бай дип җавап биргәннәр. Сәбәбе нәрсәдә? Динне тотуда, динне үтәүдә. Менә шулай әйткән очракта, мөхтәрәм кардәшләр, без күңелебезнең дә кризисыннан кытылырбыз, Алла бирсә. Әгәр динебезне үтәсәк, Алланы тыңласак. Һәм әлбәттә, безнең яныбызда булган менә шушы икътисади яки ризык кризисларыннан да кытылырбыз, булдырмыйча калырбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.